Не камераны қойып десе келесің, именно сенің камераны алсын үшін қойған келесің. Рамай, сен или нық телефонға ұяққа келіп жүрсің, бір неме оңашқа деп шу сөйлесің. Ха, громкость қойма. Запустить виртуальную камеру түгел, что тут мында. Мында сені мына камераны құшар үшін, мені көрінсін үшін. Қоя басады дейш. Алло. А? Мына да сөйлеуге қазір көрсетті қазір. Так, қазір. Набирать вопрос. Я пошел за шлюз. Трос много. Ere, hayır, şöyle koyuyoruz. Koyabilir. Bu doğuşkana tonlayım lan. Ere sürüyoruz. Eşeğiydi. Süreydi. Mene şiir табам, тоқтап тұр. Міне шиғыр таптым. Мен тұрмыштың түрлі яғын көрдім. Yüzген болды бәхет деңгізінде.
Кайгы күлләренә төшкән булды. Кичә алдым шөкер икесендә. Кайтмаштан өйдән чыгып китеп, уже праздникларга раз килеп башлаган алсын. Син дә шулай була. Тыңлап торасызмы безне? Ишетәләрме? Әйдә, укып карайбыз, кел. Кел. Куй әйдә. Әйдә, автобусга барып карамасың? Син тегендә барып кара бар. Куйда. Мин укыйм. Дуга кылып теләк телим. Әйдә. Сен карасың, утыр. Мин укыйм. Кушады берсин. Ана кушканмы? Телефонға Yok. Bizga onlayn transляция кушат. Ана сен карасың. видеоны Ayda. Эшләрем. Укыйммы? Кашан укырга әйтерсең? Рамил, укыргансың? Дуга кылып теләк телим. Кабул итеп ал, Раббым. Барчабызга бир тазалык, тыныч тормыш мул табын. Ата-анага түземлек, балаларга тәүфыйк бир. Туры юлдан тайпылдырма, хәүфләрдән саклый күр. Тынычлык бир күңелләргә, гаиләләргә татулык, йорт җирләре матур, йөрәкләргә сабырлык. Тыныч матур үтсен көннәр, борчу хафага салма. Бар өметем, ышанычым тик синдә, газиз Алла. Мин тормышның төрле ягын күрдем. Йөзгән булды бәхет диңгезендә. Кайгы күлләренә төшкән булды. Кичә алдым шөкер икесендә. Тормыш булгач булды төрле чагым. Шатлык яңгырында коенган чак. Язмышларның ачы җилләренә түзәлмичә җиргә сыгылган чак. Тормыш бит ул тора бара көрәшләрдән. Кайгы шатлык алышынып. Икесен дә кичергәннәргә генә гомерләрнең ахыры. Тормыш сулары шул тозлы, эчкән сайын эчелә. Кайчагында юк бар сүздән күңелкәйләр кителә. Кителеп кенә дә калмый, шелпәрәмә ватыла. Ватылганны төзәтмәскә сәбәпләре табыла. Төзәткәннең җые кала, ямау салсаң ямаулы. Кешенең бит ул гомерләре түгел мәңге санаулы. Уйламыйча сүз әйтмәгез, күңелләр кителмәсен. Китек күңелкәйләр белән гомерләр үтелмәсен. Яздырамы? Яздылармы? Бер сүз әйтә алмый торам, телем аңкауга ябышты. Язмышмы бу, әллә ялгышмы? Әле яңа гына әнием кулыма кендек әбисе биргән иде түгелме? Ә бүген исә. Сөйлә тегенене. Телевизорга бар, икенче этажга мин укып күрсәтәм сезгә. Син үкенмә, гомер үткәнгә. Шәчләреңне кырау үткәнгә. Бер-бер артлы айлар, еллар узып, сиздермичә картлык җиткәнгә. Син үкенмә, яшьлек киткәнгә. Читтә сагынып гомер иткәнгә. Хыялларың ялкын үткәнгә. Көлгә әүрелеп беткәнгә. Син үкенмә, әгәр авырлыклар үзәгенә бик нык үткәнгә. Юк бар нәрсә өчен кайчагында күз яшьләреңне түккәнгә.
Синекен мәбрук язмышыңа. Рәхмәт диең исән йөрткәнгә. Ничек авыр, кайтмаганын белеп, йөргәннәргә саргып көткәнгә. Тагын бер матур шигырыбызны багышлыйбыз. Пычактан да үткенрәк итеп, бәгырьләрне телә авыр сүз. Ачуларың чыккан чакта кинәт, әйтмә зинһар, һич тә авыр сүз. Түземлекләр бердә таштан түгел, күңел нечкә, кылы өзелер. 1000 кат гафу сорап яуларсаң да, юшкын калыр, яра төзәлмәс. Тагын бер матур шигырыбызны багышлыйбыз. Бер кашанда тормышыңнан зарланма. Аллаһ ишетеп, синең әле авыр тормыш күргәнең юк дип, күпкә авырлыгын җибәрер. Ни булса да, Аллаһка шөкер, тормышын шәп диң. Шунда Аллаһ сиңа, әле синең әйбәт тормыш күргәнең юк дип, тагын да әйбәтрәген бирер. Булганга шатланып, сөенеп яшик, дуслар. Шушының белән безнең сәхифәбез тәмам. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Булдымы?